Бер атна басуларга ошлама кертүне төгәлләгәннәр. Басу кырларда механизаторларга тырышып эшләү өчен бөтен шартлар да тудырылган. Егетләр кайнар ризык белән туклана. Техника көйсезләнә башласа, сервис машинасы әзер. Басуларда бүген 9 чәчкеч, 4 каток, 4 кул тиешли. Көзге бодайны ашлама кертүне без 5 көнлек бетердек. Ансы 1850 гектар чамасы. Шулай ук безнең 4 катогыбыз эшли. Бу ел инде минималь технология белән күбрәк чәчәбез. Чөнки солярканың, ашламаның бәясе бик кыйбат. Чәчүләребезне шул минималь технологиягә ныклап күчергә дибез инде. Механизаторларның күңелләре көр булуына да игътибар иттек. Ринас Файрушин чәчү кампаниясында 10нчы ел катнаша. Менә әле хуҗалыкта мин 10нчы ел эшлим инде менә. Шулай ук чәчүләрдә постоянно катнашабыз. Чәчүгә, уборкага менә хәзерге вакытта семена ташыйм КамАЗ белән. Җитешеп барам, Аллага шөкер. Бу оешмада эшләргә миңа бик танык ошый. Басу кырларда Агромастер компаниясында җитештерелгән техникада сынау уза. Механизатор иске Карамал авылы егете Айдар Галиев универсал. Үзе иярләгән Т360 тракторын үзе җыеп чыккан. Агромастер компаниясында хезмәт куючы иң оста мастерларның берсе диләр аны. Үзебезнең хуҗалыкта җитештерелгән агрегатлар белән тракторлар белән чәчәбез. Һәр 10 еллап инде чәчүдә катнашам. Хәзер Орҗаңа тракторны испытаниягә чыктык. Шуның белән хәзер икенче сезонын чәчәм. Механизаторлар чәчү урып җыю вакытларын көтеп ала. Хәерле еллар килеп, һәр хуҗалыкка мул уңыш җыеп алырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.